Әхлак дәресләрен дәвам итәбез. Без сезнең белән туганлык җепләрен яптык. Шактый гына мәгълүмат алырга тырыштык, иншалла. Гомумән, галимнәр әхлак мәсьәләсендә бу туганлык җепләренә бик күп урын биргәннәр, бик күп китаплар язылган. Кызганыч, безнең рус теленә, татар теленә тәрҗемә ителгәннәре әз. Шуңа күрә туганлык җепләре турында бүген безгә аңлаешлы телдә мәгълүмат, информация әзрәк. Мәсьәлә бик четерекле, актуаль, шулай бит инде. Чөнки кай вакыт мәчеткә йөргән кардәшләребез намаз мәсьәләсендә, ураза, гыйбадәт мәсьәләсендә күп кенә нишкәлекләргә керәләр. Намазның бу төше ничек булырга тиеш, бу төше, бу мәзһәб ничек, теге мәзһәб ничек. Килеп безнең башны катыралар. Ләкин шул ук вакытта, мәсәлән, нинди әһәмиятле сорау туганнарың белән синең араң ничек? Аңа зур игътибар бирмиләр. Мәсәлән, ул сиңа 10 мәртәбә килергә мөмкин, 5 мәртәбә WhatsApp-ыңа язырга мөмкин. Все-таки пәйгамбәребез кулын кая куйган инде, мәсәлән, намазда. Күкрәгенә куйганмы, кендек өстенә куйганмы, кендек астына куйганмы, ул хилаф инде. Галимнәр арасында да бар ул мәсьәлә, шулай бит. Шул ук вакытта аның бер тапкырда сораганы юк. Менә мәсәлән, минем туганнарым белән шундый проблемам бар, аны ничек хәл итәргә микән? Минем бу кеше белән шундый, күршеләрем белән, мәсәлән, күрше хакы, ул үзе бер ни, дөнья, күрше хакы, Аллаһ хакы дигәннәр, шулай бит. Аның турында сораулар әз килә. Ни өчен әз килә? Чөнки кешеләр аның белән әз кызыксына. Аның әһәмиятен аңлап бетермиләр. Шуңа күрә бу якта кирип шумган, артыгына шумган. Уже, мәсәлән, Абу Ханифа аның өчен сөннәт түгел. Мәсәлән, безнең мәзһәбтә шушылай дип әйтсәң, ул әйтергә мөмкин, юк, сөннәт буенча ничек дип. Анда шумган. Монда андан чыга алмый. Монда юк, сораулар биргәне юк, кызыксынмый, ничә китап укыдың, ничә хәдисне тормышка ашырдың. Бит җәннәткә керер өчен 2 канат кирәк дидек, шулай бит. Хәтта Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, өммәтне дә берләшүгә чакырганда нәрсә ди? Ва таавану алал бирри ват тaqва. Маида сурәсе 2-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер-берегезгә ярдәм итегез ди. Нәрсәдә? Ал-бир ват тaqва. Бир изгелек, тaqва тaqвалык. Нәрсә тaqвалык? Без әйттек. Аллаһның әмерләрен үтәү, тыйганнарыннан тыелу. Шуңа күрә без бер-беребезгә ярдәм итәргә тиеш. Намаз укырга, ураза тотырга, харамнардан сакланырга. Ал-бир дигәне, бир. Ул кешеләргә булган мөнәсәбәт, изгелек. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Бер-берегезгә ярдәм итегез ди, кешеләргә булган изгелекне кылуда, ягъни әхлакта һәм гыйбадәттә ди. Шуңа күрә бу мәсьәлә бик зур һәм менә без сезнең белән шактый гына мәгълүмат алганнан соң, әлбәттә, китапның эше нәрсә? Ул безгә аңларга ярдәм итә, дәрес алуның, аннары соң эш башлана гына. Без бардык, әхлак дәресендә булдык, все нормально. Иҗмах билетларын кесәләргә салып җибәрделәр. Анда 40 минут, 50 минут дәрестә утырып, безнең әхлакларыбыз төзәлде. Юк, без сезнең белән әле әхлак дәресләренең башында ук әйттек, баскычлап. Беренче баскыч ул гыйлем алу, мәгълүмат алу. Менә пәйгамбәребезнең хәдисен ишеттек. Гомерең узын булуны, ризыгың киң булуны теләсәң, туганлык җепләрен бәйлә дидек. Яки туганлык җепләренең дугаларын ишеттек. Шуңа күрә мәгълүмат алдык, эшкәрттек, аңладык. Хәзер сорау туа, әйдә нишлибез? Нишлибез алга таба? Үзеңнең, хәтта без туганнарны санап чыктык. Һәрберебез үзенең туганнарын хәзер тизеп куйсын өчен каршына. Шулай бит, иң якын туганнар кемнәр дидек? Шулай бит. Кемнеңдер әти, әни бар. Әти, әни булмаса, аларны без списывать итәбезме? Юк, аларга башка төрле изгелекләр. Алар исән чакта бер төрле, үлгәч икенче төрле изгелекләр. Бөтенесен китап бирә безгә.
Бөтенесе бар мәгълүмат. Шуңа күрә һәрберегезгә әйттек, әйдәгез тезәбез, кемдер кагазга язып куярга мөмкин, кемдер исемнәрен язарга мөмкин. Аннарысын нишлибез? Барлаганнан соң. Аннарысын сорау куябыз, ничек булар белән безнең мөнәсәбәтебез? Монсы белән ничек, монсы белән ничек, монсы белән ничек? Мәсәлән, олорак кешеләр, алар әйтергә мөмкиннәр инде, ярар алар яшьләр бит, алар миңа шалтыратсыннар. Тукта, бәлки олы кеше үрнәк күрсәтсен. Бәлки ул читенсенер бераз гына. Әлбәттә шалтыратып инде, син ятың бармы? Син миңа ник шалтыратмыйсың дип түгел, үрнәк күрсәтеп шулай. Чөнки алай гына булмый бит инде, шулай бит. Менә шуңа күрә һәркем яшьрәкләр, инде өлкәннәрне карарга тиешләр, шулай бит. Апа, абый, хал, гам, дядялар, тетялар, шулай бит. Шуңа күрә һәр хәлдә туганлык җепләрен ничек итеп ныгытырга, ничек итеп булган проблемаларны төзәтергә, хәл итәргә, ансы турында аерым дәрес булды. Проблемный участоклар, шулай бит инде. Бераз әдәбе булмаган, әхлагы булмаган, үзен бик начар тоткан туганнар белән ничек эшләргә. Алар бөтенесен карадык. Шуңа күрә булды, без алдык, хәзер эшләргә кирәк аны. Башка төрле без төзәлә алмыйбыз. Үз өстеңдә эшләргә кирәк, минлегеңне җиңәргә кирәк. Кемнеңдер мөнәсәбәт яхшы икән туганнар белән, ул мөнәсәбәтне тагын да ныгытырга кирәк. Шалтыратыпмы, барыпмы, ниндидер планнарга, ниндидер мәҗлесләр кертепме, очрашулар кертепме. Шуңа күрә ул һәрбер яктан шулай. Әти-әни мәсьәләсендә дә, туганлык мәсьәләсендә дә, күршеләр мәсьәләсендә дә. Ярар. Бүген без күчәбез йортка. Йортта инде беренче чиратта әлбәттә балалар. Балалар. Әти-әнине үттек, беренче әти-әни булды, аннан башка туганнар, хәзер балалар. Динебез ислам, әлбәттә аның нигезендә ята рәхимлелек. Динул ислам, динур рахма диләр. Шулай бит, Аллаһның рәхмәтенең дине бу. Һәм безнең пәйгамбәребез дә ул нәрсә пәйгамбәрлеге? Мәрхәмәтлелек, рәхимлелек, рәхмәт пәйгамбәрлеге. Менә монда бер генә мин аны үзем еш кулланам, ләкин мин беләм, татарларда күбесендә рәхмәт дигән сүз ул шөкер, благодарность. Ашадың? Рәхмәт. Һәм асылда без инде ул сүзгә бәйләнергә тиеш түгел, халыкка кергән бит инде ул, ләкин асылда ул, мәсәлән, Коръәндә кешегә үзеңнең признательностьны, рәхмәтлелекне белдерү ул шөкер дип атала. Шөкер иттеләр инде, шулай бит инде. Менә шуңа күрә асылда ул рәхмәт кайта Аллаһның рәхмәтенә. Рәхимлелеккә кайта. Рәхмәт ул нәрсә? Урысча әйткәндә спасибо түгел. Мәсәлән, рәхмәт сүзенең тәрҗемәсен алсак, спасибо түгел. Ул нәрсә? Спасибо ул шөкер. Шукран ләкә диләр. Шөкер сиңа диләр. Ләкин әйткәнемчә, җимермибез инде татарның гадәтен, шулай бит. Монда рәхмәт сүзе тәрҗемә ителә милость. Милосердие дип тәрҗемә ителә. Аллаһ Тәгалә дигәч инде милость, рәхмәт, Аллаһның рәхмәте. Татарда инде ул рәхмәт сүзе кайчан минемчә бу хәзер ни түгел, ниндидер вызов та түгел тел белгечләренә, бу ниндидер бәхәс тә түгел. Теге ныгыган бәлки кагыйдәләрне җимердә түгелдер. Минемчә ул инде Аллаһның рәхмәте яусын дигән сүз әкрен генә безнең битарафлык белән, ялкаулык белән, башкасы белән, нишләгән диннән ярагаю белән, Аллаһ сүзен оныту белән, социализм чорында нишләгән Аллаһның рәхмәте яусын. Башта Аллаһ төшеп калган. Чөнки мәсәлән кем ныклап әйтә, ул нәрсә ди? Аллаһның рәхмәте яусын ди. Шулай бит инде. Спаси вас Боже. Анда да төшеп калган. Спасибо, спаси Боже дигән сүз. Спаси Боже, спасибо әйләнгән. Может, киләчәктә спас. Менә яшьләр әйтәр, ок диләр. Теге балалар ок диләр. Мәйтәм нәрсә ул ок что ли? Ул окей икән. Мәсәлән, брат, бро. Всё, әкрен генә. Папа, мама, Всё, анда мама аңларга тиеш тиз генә. Шуңа күрә ярар, ок. Менә шуның кебек всё, без кыскартабыз, скоро ниләр белән генә. Шуңа күрә спаси Боже,
спасибоға әйләнгән. Аллаһның рәхмәте яусын. Бу нәрсә? Джазакаллаху хайран. Пәйгамбәрбез өйрәткән. Рахимакаллах. Мәсәлән, сахабалар бер-берсенә әйтә торалар. Рахимакаллах. Да помилует тебя Аллах. Тәрҗемәсе. Шулай бит инде. Ярар. Әкрен генә, бәлки татар диннән ярагая, Аллаһ чүп калды. Ләкин әле рәхмәт яусын. Кемдер әйтергә мөмкин? Кемнең рәхмәте яусын? Кайдан яусын? Бу уже дуга түгел. Аллаһның рәхмәте яусын, ул дуга. Ул дуга. То есть, миңа яхшылык кылгач, мин сиңа яхшылык бирмим. Мәсәлән, миңа бирделәр каләм, мин әйтәм, мин нәрсәдер бирмим. Мин әйтәм, мин Аллаһ сиңа бирсен дим. Мин дуга кылам. Аллаһның рәхмәт, кул күтәрү мәҗбүри түгел бит. Мин шакыр әйтәм, Аллаһның рәхмәте яусын. Карагыз, кай вакыт кичкенә генә сәбәп яхшылыкны кичкенә генә изгелек алабыз. Нинди зур изгелек белән кайтарабыз. Шуңа күрә пәйгамбәрбез әйткән бит, сиңа бер кеше яхшылык кылса, Язакаллаху хайран дип әйтсәң, син аңа түләдең кебек ди. Чөнки карагыз, бәләкәй генә изгелек булса да, син аңа, мәсәлән, кемдер сиңа ишек ачты, кемдер трамвайда урын бирде, мәсәлән, олы кешеләргә бигрәк тә. Эй, улым, кызым, Аллаһның рәхмәте яу, син моңа целый дуга кылдың. Бәлки аның тормышы үзгәрер, синең дугаң кабул булып. Моны дагын кайберәүләр аңлап бетерми. Мәсәлән, әле кая Түбән Камада эшләгәндәме, төшеп барам, бер кардәш килеп миңа әйтте инде, хәзрәт, менә шундый эш бар, эшләдек без аны ди. Эшләдек ди, әлхәмдүлилләh ди. Димәк, мин алардан нәрсәләр сораган булган инде, мөһим түгел. Мин аңа әйтәм, Джазакаллаху хайран. Бу миңа әйтә, да не за что, хәзрәт, не за что. Мин туктадым да, әзрәк бит инде юмор белән, әйтәм, брат, даже если не за что, сиңа инде Джазакаллаху хайран. Ул бит инде мин аңа нәрсә дим? Да возблагодарит тебя Аллах дим. Аның телендә, ул русча бит мин белән сөйләшә. Ул миңа әйтә, не за что ди. Чтобы меня Аллах помиловал ди. Мин әйтәм, даже если не за что, Аллаһның рәхмәтеннән баш тартырга ярамый бит инде. Ул теге безнең арада ул нәрсәдер әйтсә, не за что дип инде теге инглиз телендә дә бар бит инде, шулай бит. Монда нәрсә? Юк, монда ярамый баш тартырга. Монда бит инде син әйтәсең, Аллаһның сиңа рәхмәте яусын, син әйтәсең, кирәкми, не за что дип. Шуңа күрә даже без аны аңлап бетермибез. Ул дуга. Гомумән мөселманның һәрбер мөгамәләсе нәрсә? Ул дуга. Монда син, мин, ләкин безнең белән Аллаһ. Мәсәлән, карагыз, сәлам, нәрсә ул сәлам? Дуга. Ассаламу алейк. Аллаһның сиңа сәламе яусын. Сиңа карады да, ва галейкумуссалам. Сиңа да Аллаһның сәламе. Мәгънә бар, һәрбер әйбердә. Сез исәнмени әле түгел. Мәгънә бар, дуга бар, шулай бит инде. Ничек хәлләр? Әлхәмдүлилләh. Төшкерде. Әлхәмдүлилләh. Ярхамукаллах. Сиңа Аллаһның рәхмәте төшсен. Аллаһның рәхмәте яусын. Бүтән җирдә нәрсә? Дуга, зикр, дуга, зикр. Ярар. Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһ төшеп калды. Рәхмәт яусын. Ул да әйбәт инде. Но уже нәрсә? Тулы мәгънә түгел. Тулы мәгънә түгел. Кемдер әйтергә мөмкин инде, рәхмәт яусын. Нәрсә? Ничек була? По умолчанию дип әйтәләр бит урыслар. Аллаһныкы турында сүз барадыр инде. Безнең чөнки татарлар тост әйткәндә дә насип булсын дип кай вакыт әйтәләр бит инде. Шулай бит. Насип булсын. Менә шуңа күрә нәрсә? Яссын диләр, яссын. Шуңа күрә рәхмәт яусын, иншалла. Монда сүз барадыр инде Аллаһ турында. Ләкин мәгънә уже нәрсә? Аллаһ югалды. Рәхмәт яусын. Әкрен генә нәрсә? Яусын да бетте. Яусын бетте. Рәхмәт. Кашан рәхмәт бетер? Бетәчәк ул. Ул бетәчәк, ансы да бетәчәк аның. Әгәр без нәрсәдер эшләмәсәк. Шуңа күрә, яра, проблема нәрсәдә? Рәхмәт. Нәрсә ул рәхмәт? Менә мәсәлән, миңа кемдер яхшылык кылды, мен әйтәм, брат, рәхмәт сиңа. Күңелгә рәхәт, сиңа рәхмәт әйттеләр. Ләкин мәгънәсен карыйк әле. Әйдәгез тәрҗемә итәбез. Рәхмәт сиңа. Милость. Милость. Какая милость?
Біз аңласын үшін, мәгънә югалганны аңласын үшін русчалап әйтәм. Менә, милость. Милость. Какая милость? Бу беренче сорау. Чья милость? Минекеме? Минем милость белән Аллаһка китә алмассың. Асылда ул нәрсә иде? Без бит кайтара идек Хуҗаның милостина. Аллаһның рәхмәте яусын дип әйтәйек. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте біз алыштырдық минем какой-то спасибоға, рәхмәткә. Синең рәхмәтең кирәкме миңа? Эт кыйдан су эчкәч, ул бит кыйрыгын селкеде. Может, телен чыгаргандыр. Ул башка бер шей алмады. Аны су эчертүчене кем гафу итте, кем җәннәтле итте? Этнең хуҗасы. Этнең хуҗасы бар бит. Ул бит аның рәхмәте кирәк. Этнеке кирәкме? Эт кыйрыгын селкиде. Әле нәҗесле селәгәй белән штаныңны да пешерә торган микән. Этнеке кирәкми. Шуның кебек без мөселманнар кешегә яхшылык кылганда да кешедән өмет итмибез. Кемнән? Аллаһтан. Аллаһтан өмет итәбез. Һәрбер әйберне. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын. Язакаллаху хайран. Менә булар бөтенесе, рахимакаллах, инде гарәп телендә. Менә булар бөтенесе дә кайта Аллаһка. Аллаһның сиңа рәхмәт. Аллаһның рәхмәтеннән башка булмый. Синең рәхмәтең, нәрсәсең инде синең рәхмәтең? Ул мәгънә югала. Шуңа күрә монда дагы Набиюр рахма. Бу рәхмәт пәйгамбәре. Рәхмәт әйтүче дигән сүз түгел, мәрхәмәтле дигән сүз. Татар телендә рәхимлелек, шафкатлелек бәлки инде, шулай бит, мәрхәмәт. Алар да гарәптән кергән. Шафкат та, рәхимлелек тә, мәрхәмәт тә бөтенсе. Ярар, киттек. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әл-Анбия сүрәсе 107-нче аят. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Без сине ди бары тик галәмнәргә рәхмәт итеп кенә җибәрдек ди. Рәхмәт итеп кенә җибәрдек ди. Рәхмәт дигән сүз спасибо түгел, милость. Мы не спаслали тебя мирам только. Аллаһ Тәгалә белән шушы гына ди максат, только как милость для миров ди. Миров дигән сүз хәзер планета Земля, Марс, гына түгел. Нәрсә? Монда астрономия гына китмибез. Мир людей, мир ангелов. Кешеләр галәме бар, фәрештәләр бар, җиннәр галәме бар, хайваннар галәме, мир животных бармы? Пәйгамбәребез нинди генә дөньялар булмасын, хайваннар дөньясы, кошлар дөньясы, үсемлекләр дөньясы, һәрбер әйбергә дә бүҗәкләр дөньясы, пәйгамбәребез һәрберсенә дә килде кем булып, нәрсә булып? Аллаһның рәхмәте булып. Аллаһның рәхмәте. Менә дөрес аңларга кирәк рәхмәт дигән сүзне. Һәм чыннан да пәйгамбәребезнең килүеннән бик зур файда, бик зур бәрәкәт алды бөтен дөньялар. Кешеләр дә, хайваннар да, безнең әле аерым бер 3-4 дәрес булачак хайваннарга мәрхәмәтлелек дигән. Иншалла инде барып бераз заман барып җитсәк, хайваннарга мәрхәмәтлелек. Хәтта бөҗәкләргә, хәтта кырмыскаларга хадисләр килә. Кырмыскаларга мәрхәмәтлелек турында. Шулай бит. Шуңа күрә хәтта имансыз кешеләргә дә. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям гаделлекне торгыздымы? Килешүләр төзү мәсьәләсе. Мәсәлән, кем беләндер килешү төзегәнсең икән, бозма диде. Теге кеше кафирме, ул кафир түгелме, син белән килештең. Товарыңны, ул сиңа акча бирде, товарыңны алып кайт. Ул кафир, мин аңа товарымны алып кайтмыйм, алдасам да буланы. Юк, алай димәде. Кешеләр белән төзегән килешүләрегезне саклагыз диде, шулай бит. Шуңа күрә, димәк, мөселман кешесе Аллаһтан куркып, кафирне алдамый икән. Мөселман врачы Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен хәтта имансыз кеше, мәсәлән, врач ул килгән, аны ул бөтен эшен ташлап, ихласлык белән аңа ярдәм итә икән, ул бит инде әйтә алмый, "О, син мөселман түгел, бар үлсәң үл" дип алай. Менә шуңа күрә исламның файдасы, бәрәкәте пәйгамбәребез алып килгән диннең, ул бөтенесенә дә иреште, әлхәмдүлилләh. Алга таба хадис. Без инде хадислар белән барабыз. Берничә хадисне карап үтик тә, аннан инде аңлатмасына керебез. Сахих Муслимда килә, Сахих Муслим җыентыгында килә пәйгамбәребезнең шундый сүзе. Нәрсә дигән? Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ана Мухаммад. Мин Мухаммад дигән.
Ва Ахмад. Һәм Ахмад дигән. Пәйгамбәребезнең исемнәре. Шулай бит инде. Мөхәммәд, Ахмад. Вал Муқаффи. Кемнеңдер артыннан килүче. Пәйгамбәрләр килгән бит инде. Пәйгамбәрләрнең артыннан килүче. То есть тот, кто приходит следом. Чөнки пәйгамбәребезгә кадәр ничә пәйгамбәр килгән. Шулай бит. Вал Хашир. Вал Хашир. Җыючы инде, җыючы кебек. Шулай бит. Ва Набию Тәүбә. Мин Тәүбә пәйгамбәре. Тәүбәгә чакыручы. Ва Набию Тәүбә. Ва Набию Рахма. Һәм мин мәрхәмәтлелек пәйгамбәре дигән. Рахмәт пәйгамбәре. Демәк, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе турында, үзен әйткәндә, мин Мөхәммәд, мин Ахмад дигәндә, нәрсә дигән? Мин Тәүбә пәйгамбәре, мин Рахмәт пәйгамбәре. Ягъни пәйгамбәребезнең килүенең максаты да нәрсә булган? Ул кешеләргә мәрхәмәтлелек, кешеләргә рәхимле булу, кешеләргә файда китерү. Бу беренче хадис булды, шулай бит. Набиюр Рахма, мин рәхмәтлелек пәйгамбәре. Муслимда килә бу сахих. Алга таба бусы инде Имам Тирмизида килә, сахих хадис шулай ук. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Ар-рахимун ярхамухумур-рахман" ди. Мәрхәмәтле кешеләр ди. Мәрхәмәтле кешеләр ди. Ярхамухумур-рахман. Ар-рахман да аларга мәрхәмәтле булыр ди. Мәрхәмәтле кешеләр башта әйтте дә, ал мәрхәмәт ар-рахман, мәрхәмәтле дә бусы баш белән кирәк. Ягъни мәрхәмәтлеләр, монда кемнәр турында сүз бара? Җәяләр эчендә, кешеләр. Мәрхәмәтле баш хәреф белән языгыз. Мәрхәмәтле дә аларга мәрхәмәтле булыр ди. Бу инде дословный перевод булды. Минем пәйгамбәребезнең ничек әйткәнен сезгә җиткерәсем килде инде. Безнеңчә әйткәндә ничек була инде? Әгәр рәхимле булсаң, рәхимле Аллаһ та сиңа үзенең рәхмәтен бирер ди. Мәрхәмәтле кешеләр, мәрхәмәтле Аллаһ та аларга мәрхәмәтле булыр ди. Син мәрхәмәтле булсаң, Аллаһ та сиңа мәрхәмәтле була. Ирхаму ман фил арды ярхамкум ман фис сама. Җирдә булган затларга мәрхәмәтле булыгыз. Шул вакыт кыдрәте җирдә дә, күктә дә булган Аллаһ сезгә мәрхәмәтле булыр. Җирдә булганнарга карата мәрхәмәтле булыгыз. Шул вакыт кыдрәте җирдә дә, күктә дә булган зат сезгә мәрхәмәтле булыр. Шул вакыт кыдрәте җирдә дә, күктә дә булган зат сезгә мәрхәмәтле булыр. Булдымы? Димәк, карагыз, Аллаһ Тәгалә аның иң бөек исемнәре Ар-Рахман, Ар-Рахим. Шулаймы? Булар икесе дә Аллаһның рәхмәте турында сүз бара. Аллаһ Тәгалә ул үзенең бәндәләрен үз рәхмәтендә яшата. Шулай бит? Менә иртә белән кояш чыгу, көн белән төн алышыну, яңгырлар яу, безгә сулар өчен һава, нигъмәт, булар бөтенесе дә килә Аллаһның рәхмәте белән. Шулаймы? Аллаһ Тәгалә рәхимле, рәхмәтле, шуңа күрә Аллаһны безгә бирә. Һәм без һәр мизгел, һәр секунд аның мәрхәмәтенә мохтаҗ. Хәзер бу хадистә пәйгамбәребез безгә нәрсә шартын күрсәтә. Әгәр дә мәрхәмәтле булган Аллаһның рәхмәтен аласыгыз килсә, кирәкме сезгә? Үзегез дә мәрхәмәтле булыгыз ди. Димәк, Аллаһның рәхмәтен алыр өчен сиңа да рәхмәтле булырга кирәк. Шулаймы? Әгәр дә син Аллаһ җирдә булганнарга дигән кешеләргә димәгән. Чөнки җирдә кешеләр генә түгел. Мәсәлән, син кешеләргә шундый әйбәт, әпсиеңне ашатмыйча ашка үтерәсең. Лапаска кирип хайваннарыңны кыйныйсың. Аты юлы белән кычкырасың. Ул бит инде нәрсә? Ул мәрхәмәтлелек түгел. Мәсәлән, табигатьтә агачларны кирәкмәгән сындырасың, тармар итәсең, табигатьне юкка чыгарасың, теләсә нәрсә шүп түгәсең, башкасын. Шуңа күрә җирдә булганнарга мәрхәмәтле булыгыз. Шул вакыт Аллаһ та сезгә
мәрхәмәтле булыр ди. Шуңа күрә Аллаһның аласың киләме мәрхәмәтен? Килә. Үзең будь добр, мәрхәмәтле бул. Бу шуны аңлата инде. Димәк, Аллаһның рәхмәтен алыр өчен үзеңә дә рәхимле булырга кирәк. Һәм инде киресе, син мәрхәмәтсез булсаң, бу синнән Аллаһның рәхмәтен ярагайта. Шулаймы? Синең Аллаһның бәндәләренә, Аллаһның мәхлукларына карата мәрхәмәтсез булуың сәбәпле Аллаһ сиңа үзенең рәхмәтен бирмей. Бу ике хадис шуны аңлата. Әле алай гына түгел, иеты еще не все. Алга таба барабыз. Безнең алга таба Бухари, Муслимда килә. Ике хадис җыентыгында да бар бу. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйткән: "Иннама ярхамуллаху мин ибадихи ар-рухама." Аллаһ бәндәләре арасыннан бары тик рәхимле булганнарга гына рәхимле була. Аллаһ бәндәләре арасыннан рәхимле булганнарына гына рәхимле була. Демәк, рәхимсезләргә рәхмәт юк. Рәхмәтсезләргә рәхмәт юк. Явызларга Аллаһның рәхмәте юк. Аллаһ бәндәләреннән рәхимле булганнарына гына рәхмәтен насип итә. Һәм 4-нче хадис. 4-нчесе булды инде, без өчне әйттек, шулай бит 4-нчесе: "Мен ла ярхам ла юрхам." Юк, гарәпчәсен язмагыз, кирәкми. "Мен ла ярхам ла юрхам." Ул шундый гарәпчә матур, субханалла. Рәхмәтсез булганга рәхмәт булмас. Рәхмәтсез булганга рәхмәт булмас. Рәхмәт төшмәс. Үзе рәхмәтсез булганга үзенә дә рәхмәт төшмәс. Монсы инде шулай ук Бухари, Муслимда килә. Кто не будет миловать, тот не будет помилован булайын. Шулаймы? Ягъни, монсыдагын, менә безнең 3 хадис, беренчесе битендә мин Мөхәммәд, мин Әхмәд, мин рәхмәтлелек пәйгамбәре дип әйткән. Калган өчесе дә безгә күрсәтә нәрсәне? Аллаһның рәхмәтен аласың килсә, үзеңә дә кешеләргә карата мәрхәмәтле булырга кирәк. Менә бу хадислар, алар безне өйрәтә рәхмәтле булырга. Әйдәгез, күчәбез төп темага. Тәрбия. Ягъни тәрбия, бала тәрбиясендә мәрхәмәтлелекнең әһәмияте. Бала тәрбиясендә мәрхәмәтлелекнең әһәмияте. Чөнки без бит инде хәзер сөйләшмибез, әтиянигә мәрхәмәтле булу, туганнарга, күршеләргә, гомум кешеләргә, хайваннарга без сөйләшәбез гаилә эчендә. Ягъни балаларга карата. Ата-ананың баласына булган. Ата-ананың баласына булган мәрхәмәте беренчедән аналык һәм аталыкның, ана булу, ата булуның нигезе булса, беренчедән ана булуның, ата булуның нигезе шул, иң беренче чиратта ул шул. Икенчедән тәрбиянең дә нигезе кайта шушы мәрхәмәтлелеккә. Тәрбиянең дә нигезе кайта шушы мәрхәмәтлелеккә. Әгәр әти-әни балаларына карата йөрәкләрендә мәрхәмәтлелек булдырсалар, ягъни әти-әнинең балаларына карата йөрәкләрендә мәрхәмәтлелек булса, калган бүтән хәерлелек, нинди генә хәерлелек булмасын, бүтән бәрәкәт, бүтән ничек әйтергә, файда тәрбиядә, нәтиҗә килә шушы мәрхәмәтлелектән соң. Бүтәнесе килә. Менә башта нигезгә салырга кирәк нәрсәне? Мәсәлән, ата, ул, ана, кыз, ата-ана, бала, шулай бит. Иң беренче башланырга тиеш
аларга карата мәрхәмәтлелектән. Усаллыктан да түгел, катылыктан да түгел, мин сезне кеше итәм дә түгел. Башта ата-ананың күңелендә балаларга карата җылы хисләр булырга тиеш. Алар балаларын яратырга тиеш. Ул бит Аллаһ Тәгалә биргән, Аллаһ Тәгалә иңдергән безгә сыйфат ул табигый сыйфат. Мәсәлән, күп әтиянидән сорасаң, ник син шул кадәр баланы яратасың дип, буланы аңлатып та бирә алмаска мөмкин. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә аны салган. Хәтта мәсәлән, әгәр дә ир урталарын, хатын-кыз урта яшьтәге карасаң, хәтта кайберсенең, мәсәлән, әтияни сисән, монда балалар. Күбесенең күңелендә нәрсә? Хисләр балага карата. Хәтта шәригать нәрсә ди? Әтияни беренче чиратта ди. Чөнки бу табигый әйбер. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әтиянинең йөрәгенә шушы әйберне салмаса, әтияни шыдый алмас иде. Шулаймы ул балаларга? Алар аңа шыдый алмаслары. Шуңа күрә ул үз баласы иң кадерле. Ничек диләр әле? Аюда, Аюда үз баласына аппагым, кирпе дә үзенең баласына йомшагым дип әйтә ди. Үз балан, ул кара була алмый, аппагы. Хәтта бала тугашта әниләр кай вакыт бигрәк ямсыз була, бигрәк тә кеше баласы, күрүсең дә шундай. Шулай бит инде. Мәсәлән, әни кешегә ул инде аның үзенеке. Шулай бит инде ул якын. Үзенекеннән дә тәмне, үзенекеннән дә хуш исле була алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә салган табигый нигъмәт бу, сыйфат. Әгәр ул булмаса, күп әниләр, әтиләр сабыр итә алмаслар иде. Шуңа күрә менә шушы Аллаһ Тәгалә салган мәрхәмәтлелек ул күп вакытта туктата ата-ананы баладан ваз кичүдән, туктата, мәсәлән, ачуга бирелеп каргаудан. Чөнки шуннан да кай вакыт әтияниләрен рәнҗетәләр балалар, аңламыйлар ул әйберне, уйламыйлар. Әтияни сабыр итә. Хәтта бер генә дуга кылса да, Аллаһ Тәгалә аларны бәлки халак та итер иде. Шулай бит? Чөнки әтияни дугасы белән Аллаһ арасында пәрдә юк. Әмма Аллаһ салган мәрхәмәтлелек. Кай вакыт баласыннан таш ичсә да, анасы аш белән кайтарып тора. Менә шуңа күрә галимнәребез нәрсә дип әйтә? Балага тәрбия биргәндә дә, отправная точка, бу төп нигез булырга тиеш әти-әнинең баласына карата мәрхәмәтле булуы. Мәрхәмәтлелектән китергә тиеш. Әгәр дә шушы мәрхәмәтлелек булса, бик күп хәерлелекләр килә мәрхәмәтлелектән соң. Бик күп бәрәкәтләр килә, бик күп файдалар килә, бик күп синең сүзләрең үтә. Күп изгелекләр кыла алачаксың, сабыр итә алачаксың. Әгәр дә синең балаңа карата мәрхәмәтлелегең булмаса, аның сиңа булган начарлыкларына сабыр итү булмый мөмкин түгел. Ни өчен? Чөнки син мәрхәмәтле түгел. Шуңа күрә башта мәрхәмәтлелек, башта мәхәббәт, ярату балага булырга тиеш. Аннары соң калганнары бөтенесе дә килә. Һәм киресенчә, әгәр дә ата-ананың йөрәгендә балаларына карата мәрхәмәтлелек булмаса, нәрсә? Шушы бүтән булган изгелек ишекләре ябыла. Ябыла. Әгәр дә йөрәктән алынса, Аллаһ Тәгалә ала икән, ул булай гына алмый. За что-то ала, шулай бит инде. Әгәр дә әти-әнинең йөрәгеннән Аллаһ Тәгалә рәхимлелекне ала икән, килә бүтән бәхетсезлекләр. Китә хәсрәт, шулай бит инде. Бүтән борчу китә, балалар арасында таркаулык китә, семьяда таркаулык китә. Һәм инде башка бүтән явызлыклар шуннан соң килә инде. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям мәрхәмәтлелек турында сөйләшкәндә нәрсә диде? Ла тунза'ур рахмату илля мин шақиди. Мәрхәмәтлелек ди, ул бәхетсез кешенең генә йөрәгеннән китер ди. Мәрхәмәтлелек, бу хадис. Мәрхәмәтлелек бәхетсез кешенең йөрәгеннән генә алыныр ди. Бәхетсіз кешенең йөрәгеннән генә алыныр ди. Бу Абу Дауд Тирмизи риваятларында хасан дәрәҗәсендәге хадис. Мәрхәмәтсезлек, ничек булды? Мәрхәмәтлек бәхетсез кешенең йөрәгеннән генә алыныр ди. Димәк,
Демәк, бу нәрсә дигән сүз? Әгәр дә Аллаһ бер кешенең йөрәгеннән мәрхәмәтлелек дигән әйберне алса, ахыр чиктә бу кеше бар бәхетсез булачак. Бу кешеләрне ярата алмый, бу гаиләсен ярата алмый, ир хатынын ярата алмый, хатын ирен ярата алмый, балаларны ярата алмый, әти-әнисен ярата алмый. Кешеләргә мәрхәмәтлелек, мәсәлән, ул бит инде син мәсәлән, үзеңнең вакытыңны, үзеңнең көчеңне, үзеңнең акчаңны корбан итәсең. Кемгәдер ярдәм итәм дип. Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм син шуны, синең акчаңны бирдең, вакытыңны бирдең, анда нәрсәдер синең зыян килде үзеңә. Но син аңа эшләдең. Син шатланасың. Моны ничек аңлатырга? Син шатланасың. Туктале, кара киемең жыртылды, кара акчаң, күпме акчаң китте шуңа. Китсен. Син аңа яхшылык кылдың. Шулаймы? Син аның тормышын җиңеләйттең. Менә бу нәрсә? Бу бит мәрхәмәтлелек. Безнең йөрәгебездә булган мәрхәмәтлелек ул безне нишләтә? Ул безне нәрсәнедер корбан иттертә. Мы жертвуем чем-то. И еще шуңа шатланабыз. Шулаймы? Син кемгәдер көнеңне бирдең. Кемгәдер атнаңны бирдең. И шуңа шатланасың син, куанасың син. Син туктале, син бит алмадың. Син бирдең. Менә бу мәрхәмәтлелек. Әгәр дә бу мәрхәмәтлелек юк икән, син шатлана алмыйсың кешегә яхшылык кылып. Син үзеңне можешь заставить. Бара савап бит инде бу. Анда савап дип әйткән бит инде. Ләкин юк ул синдә. Син аңа шатлана алмыйсың, син аңа куана алмыйсың. Якын кешеңә ниндидер изгелек кылганнан син аңа шатлана алмыйсың. Чөнки мәрхәмәтлелек юк. Мәрхәмәтлелек булса, нәрсә? Үзеңә ниндидер зыян килеп, тәк кешегә яхшылык булса, син аңа шатланасың. Как будто үзеңә ниндидер зур файда алган кебек. Шуңа күрә нәрсә диде? Мәрхәмәтсезлек ул бәхетсез кешеләрнең генә сыйфаты була. Шулай бит? Менә бу хадис шуңа кайта бит инде. Если кого-то Аллах лишил милосердия, то это знак того, что он несчастен. Бетте. Все, аннан соң аның уже бәхете булмаячак. Менә шуңа күрә монда дагын әгәр дә гаиләдә үзара мәхәббәт, бер-береңә рәхим шәфкать бетә икән, нәрсә гаиләнең нигезе җимерелә. Гаиләнең нигезе җимерелә. Чөнки нәрсә юк? Мәрхәмәтлелек юк. То, что син анда әни должностында, то, что син анда әти, әгәр дә юк икән, үзара мәхәббәт, үзара аңлашу, мәрхәмәтлелек, бер-береңне якын итү юк икән, нәрсә? Бөтен әйбер юкка чыга. Синең сүзең дә сүз булмый, синең анда таләбең дә таләп булмый, анда стөлгә сугырга можеш син, ләкин мәрхәмәтлелек булмагач, нәрсә эшли? Бөтен нәрсә бетә. Чөнки нигез тәрбиядә дә нигез кайта мәрхәмәтлелектә. Шуңа күрә ярар, әйдәгез, тагын 2 хадискә тукталыйк, иншалла, чөнки дәрес тә үтә. Гайша радиллаһу анха сөйли, бер вакыт сөйкле пәйгамбәребез янына бер бәдәви килде ди, бәдәви. Кем ул бәдәви? Көтүче шул гарәбе. Шул гарәбе. Бидуин ул шул гарәбе. Әйе. Шулда яшый шунда үзенең сарыклары белән, ниләре белән, үз гырыф гадәтләре белән. Һәм пәйгамбәребезгә килә дә нәрсә ди? Туқаббилуна as-sibyan ди. Фама нуқаббилухум ди. Сез ди әллә балаларыгызны үбәсезме ди? Без аларны үпмибез ди. Бездә бала үбү юк ди. Сез ди әллә балаларыгызны үбәсезме ди? Без балаларыбызны үпмибез ди. Һәм аңа пәйгамбәребез җавап булып нәрсә ди? Әвә амлику лака ан наза Аллаһу мин qalbika ar-rahma ди. Әгәр дә Аллаһ йөрәгеңнән мәрхәмәтлелекне алган икән, мин сиңа ничек ярдәм итим инде дигән. Әгәр Аллаһ йөрәгеңнән мәрхәмәтлелекне алган икән, если Аллаһ лишил твое сердце милосердия, то как я тебе могу помочь дигән. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә йөрәгеңнән мәрхәмәтлелекне алган икән, мин сиңа ничек ярдәм итим дигән. Мин сиңа ярдәм итә алмыйм дигән. Бу хадис Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Б һәм М куйсагыз да булай. Бухари, Муслим. Бу беренчесе булды, әйме? Бу беренче хадис, 2 хадисны языйк. Алар икесе дә мәгънәләре бер.
Ике очрак инде монда. Бусы кемнән булды әле моны? Бу Гайша сөйләде. Димәк, моны Гайша ишетеп торган, Гайша күреп торган. Шулаймы? Һәм безгә җиткерә. Икенчесен кем күргән? Угадайте. Абу Хурайра радиллаһу анһу. Абу Хурайра нәрсә ди? Кемгә кызыклы булса языгыз. Кемгә кызыклы булмаса бер кеше генә дип язсагыз да була. Абу Хурайра әйтә, аның исеме ди Акра ибн Хабис иде ди. Катлаулырак исем бездә Рөстәм Мисхат түгел. Акра ибн Хабис ди. Сөйкле пәйгамбәребезнең оныгы Хәсәнне үпкәнен күрде ди. Менә шушы бер кеше пәйгамбәребезнең оныгы Хәсәнне үпкәнен күрде ди. Пәйгамбәребезнең күргән, менә кочаклаган да үпкән. Бу нәрсә шундый сверхъестественный бер нәрсә булганмы? Юк, гадәттән тыш бер дә булмаган. Бабай янына кем килгән? Онык килгән. Шуңа күрә ул аны кочаклаганмы, алдына алганмы, мөһим түгел. Ул аны үпкән. Үбеп алган. Шулай бит. Моны күргән Акра ибн Хабис. Шуннан соң ул гаҗәпләнеп, бу моңа аптырап калган. Аптырап калган һәм нәрсә дигән? Моның күргәне булмаган бу әйберне. Инна ли 10 min al-walad ma qabbaltu wahidan minhun. Минем ди 10 балам бар ди, берсен дә үпкәнем юк ди. Минем 10 балам бар, аларның берсен дә үпкәнем булмады дигән. Минем 10 балам бар, аларның берсен дә үпкәнем булмады дигән. Һәм аңа җавап буларак пәйгамбәребез нәрсә дигән? Иннаху ман ла ярхам ла юрхам. Менә без алда язган 3нче хадис бу. Кем мәрхәмәтле була белмәсә, аңа да мәрхәмәт төшмәс дигән. Кем мәрхәмәтле була белмәсә, аңа да мәрхәмәт төшмәс. Бухари, Муслим, БМ. Булдымы? Безнең 10 минутлап вакыт калып килә. Әйдәгез, без хәзер тиз генә шушы язган хадисләрне карап чыгыйк. Менә димәк, тәрбиянең нигезендә бик күп кагыйдәләр ята. Күп кагыйдә. Без хәзер ул мәсьәләдә сөйләшмибез. Мәсәлән, тәрбия, бала тәрбиясе турында, кстати, бер көнне кирдем кибеткә, ничә бер 10га якын китап, вполне неплохой китаплар. 10га якын урыс телендә, татар телендә юк китаплар. Кызганыч, бар бүген әтиәниләр, булачак әтиәниләр рәхәтләнеп алып укый алалар. Яхшы, кызык, әле менә мин Мәскәүдә булдым берничә көн, 400 битлек китапны күргән юк, ансын. Аны Америкада яшәүче профессор мөселманнар язганнар. 3 автор белән инде. Современный китап, яхшы кызык ниләр белән, исследованиялар белән. Шуңа күрә бүген исламда бала тәрбиясен өйрәнәм дисәң, не обязательно Монтессорига барырга инде. Үз баласын да тәрбияли алмаган. Шуңа күрә мин алар белән бәхәсләшмим. Безнең үзебезнеке бар дип әйтәсем килә. Ярар. Һәм ул үзе бер фән. Ул үзе бер фән. Менә фикъта намаз тәртибен өйрәнгән кебек, хаҗ тәртипләрен өйрәнгән кебек, ул дагын дөньяга туып кына ул килми. Һәм ул безнең зур хатабыз. Менә мин әти шулай тәрбияләде, мин дә шулай тәрбиялим дигән. Ул мине әни шулай тәрбияләде. Может, әниң синең бик яхшы булгандыр. Ул яхшы, мәсәлән, булгандыр педагог түгел, булгандыр врач, мәсәлән. Мәсәлән, ул бәлки 200 китап укыгандыр. Хирургия турында, башкасы турында, ләкин бер китапта укымагандыр ул, бәлки бала тәрбиясе турында. Кемгә нәрсә бирелгән бит? Шулай бит инде. Даже педагоглар дагын күп вакытта балаларын тәрбияли алмаска мөмкиннәр. Чөнки ул математика укытучысы. Ул олимпиадниклар тәрбияләргә мөмкин. Шулай бит инде. Ул аның фәне бар. Үз баласын иң яхшы итеп тәрбияләде дигән сүз түгел. Шуңа күрә безне әти шулай тәрбияли иде. Бүген вообще әтинең теле безнең балаларга аңлашылмый вообще. Аларга башка бөтенләй. Шуңа күрә замана үзгәрә, буыннар үзгәрә, һәм монда әлбәттә китапны укырга кирәк. Әгәр дә бала тәрбиялим дисәң, син барыбер шушы мәсьәләдә галимнәрнең хезмәтләрен укырга тиеш. Ярар.
күп анда кагыйдәләр. Мәсәлән, шәхси үрнәк бирү, тәртип, анда низам, тәртип шулай, вакытында туру, дәрескә вакытында бару безне намаз өйрәтә. Ләкин ул бүтән кагыйдәләрне кырга куябыз да, беренче чиратта, менә бу исходный, башлангыч кагыйдә нәрсә? Әти әни белән бала арасында мәрхәмәтлелек булмаса, калганнары аның нитми, аларның тәэсире булмый. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәләр? Иң башта бала сиңа карата йөрәген ачсын өчен, шул ачылгач керә башлый бит инде. Синең әйткән сүзләрең. Нәрсә? Ул күрергә тиеш үзенә карата мәрхәмәтлелекне. Әле бер көнне бик кызык диалог булды. Әти сүгә малайын Коръән ятламыйсың дип. Ну, малайның ни? Переходной возраст. Әйбәт малай. Шуннан соң мәйтәм, ник син аңа мәйтәм каршы әйтеп утырасың? Шулай, кашны җыердым да, ну күлеп әйтәм. Ул мине аңлый, теге дусларча инде. Мәйтәм, ник алай? Шуннан соң әйтә, бу алар ди үз хәлләрен миңа сөйлиләр ди, минекен тыңламыйлар ди. Мәйтәм, ничек соң ул? Бу минем настроением юк ди. Минем проблемам бар ди. Мин өйгә кайтам да, әнигә сәлам бирәм. Әни әйтә ди, ты сегодня выучила свою суру дип әйтә ди. Ата-ана у меня не спрашивает, как у меня дела ди. Кызык бит инде. Кызык. Вот у меня проблема ди. Мин кайттым мәктәптән, у меня проблемы есть ди. А у меня мама не спрашивает, улым, у тебя проблем нет, как там ди. Она спрашивает, какую суру ты сегодня... вчера ты суру выучил? Нет, тебе это ди. Мин тоже ошуым килә инде ди. И ул аның какой-то протест. Шулай бит инде, некий протест. Шуңа күрә нәрсә? Бала белергә тиеш, что аны яраталар. Менә ислам нәрсә ди. Хәзер без күчтек ике хадискә. Шулай бит инде, ике хадис. Беренчесе нәрсә? Бәдәви килә, кайдыр күргән, кайдыр ишеткән. Айша әйтә, юк, яздык без моны, бүтән язмагыз. Кай вакыт апалар минем анекдотларымда язалар. Алхамдулилlah. Бер кай артык сөйләргә ярамый, бүтәнәй бер протокол буенча. Ярар. Бәдәви килә, шүлдә, аның үзенең кагыйдәләре, аның үзенең гырыф гадәтләре, шулаймы? Киләдәген карый, берсе баласын үпкән, икенчесе, шуннан пәйгамбәрбез әйтә, сез нәрсә ди, балаларыгызны үпәсезме ди? Безнең үпкәнебез юк ди. Бу беренче хадис. Икенчесе, пәйгамбәрбез Хәсәнне үбә, һәм нишли бер ират карап тора, Акра ибн Хабис һәм әйтә, минем ди 10 балам бар ди, минем гомеремә берсендә үпкәнем юк ди. Һәм пәйгамбәрбез нәрсә ди? Тегесендә әйтә, теге гарәпкә әйтә, әгәр дә син Аллаһ йөрәгеңнән алган икән ди, мәрхәмәтлелекне, брат, мин сиңа ярдәм итә алмыйм инде ди. Икенчесе нәрсә ди? Кем үзе мәрхәмәтле була белмәсә, Аллаһ та аңа мәрхәмәтле булмас ди. Ярар. Хәзер кайтабыз мәрхәмәтлелек һәм үбү. Ни өчен үбү турында килә? Балаларны үбү. Башта һәрбер гамәл башлана кайдан? Йөрәктән. Башта калып иман, башта синең йөрәгең. Нигә намазга карый иман әһәмиятлерәк? Синең иманың булмаса, синең анда билне бүгүең, физкультура ясауыңнан ул кабул булмый. Синең фигураңны ураза тотып, более-менее тәртипкә китергәннән ул кабул булмый. Башта синең Аллаһка иманың булырга тиеш. Аллаһны яратуың булырга тиеш. Аллаһтан куркуың. Бу синең нигезең. Һәм бу нигез нишләргә тиеш? Чыгарга тиеш. Как там? Проекция. Воспроизведение. Менә каядыр бар информация, хәзер ул чыга экранга. Менә синең гамәлеңә чыга. Намазың ул синең гамәлең. Синең иманыңның күзгесе, күрсәткече. Башта мәрхәмәтлелек. Хәзер шушы мәрхәмәтлелек синең балаңа булган. Ул сине нишләтә? Ул бит эшкә җыелмый. Ул эштә утырмый, шулаймы? Мәсәлән, син шул кадәр балаңны яратасың. Син аны бер атнамы, ике атнамы күрмәдең, мәсәлән, име? Ул синең каршыңа килеп басты, елмая, әби ди. Син шулай утырасың. Ассаламу алейкум. Юк бит инде. Ул нишли? Ул бәреп чыга. Шулаймы? Синең йөзеңә чыга. Син елмаясың балаңа. Шулаймы? Синең йөзеңдә күрә. Вообще сиңа килми дә ул агырдышын бай турып утырсаң. Шулай ул килә кая? Кем аңа елмая? Шуңа күрә нишли? Мәрхәмәтлелек ул кешенең эше. Гамәл чыга.
Шуңа күрә бер-берсенә якын булган кешеләрнең, хәтта ир белән хатын, бала белән ата-ана нишли? Бу чыга, алар менә бу кочаклап алу. Шулай бит инде. Мәсәлән, үбеп алу. Менә монда хадистә килә баланы үбү, кочаклап үбү. Аны бит инде үпкәч, аны монда хәтта килә алга таба 3 вариант килә. Пәйгамбәребезнең үбүендә дә. 3 сопровождение белән килә. Ул бит инде, мәсәлән, балан килде дә, так, шунда гына тор. Бай торып, үпмисең бит инде. Алай кырытып. Шулай бит. Шуңа күрә пәйгамбәребез дә нишләде? Беренчесе кочаклап ала иде. Башта кочаклый иде. Бу беренчесе булды. Кочаклады, аннан үпте. Икенчесе, башта уланы алып тизенә утырта иде. Аннан кочаклый иде. Шулай бит. Өченчесе, уланы күтәреп үз дәрәҗәсенә. Чөнки монда бит 2 вариант бар. Или иелеп үбергә кирәк, бәләкәй бала. Яки баланы нишләргә кирәк? Үбер өчен сиңа күтәрергә кирәк. Баланың баш очындагы һаваны үбеп булмый бит инде. Шуңа күрә пәйгамбәребез нишләде? Яки кочаклый иде, мәсәлән, үзе төшепме, тезләнепме, яки күтәреп куя иде, яки менә булай өстенә ала иде. Менә шуңа күрә үбү нәрсәне күрсәтә? Синең хисләрең, синең мәрхәмәтеңне син нишләтәсең? Гамәлгә чыгарасың. Шуңа күрә син баланы үбәсең. Хәтта кай вакыт шундый кешеләр бар, мәсәлән, урамда барган балага да нишли бала күргәч? Субхана, бездә, конечно, бик юк инде. Менә мәсәлән, шул ук гарәпләргә барсаң бала белән, шул ук мәсәлән Төркиягә барсаң, берәр бала күрсәләр, инанда ярты трамвай инде, теге, бездә шул. Это чей ребенок? Всё. Шуңа күрә нәрсә? Дин нәрсә дип әйтә? Кешенең үбүе бу аның мәрхәмәтлелегенең гамәлгә ашуы. Кешенең иманы аны намаз укыттыра. Укымаламы? Укымаска, мин бит Аллаһка инандым. Минем җәннәткә керәсем ки, тотма ураза, җәй көне нишәп интекте. Мин беләм, без апчыктык Нижикамскида реанимациядән бабайны. Бабай әйтә, 20 көннән Рамазан бит инде ди. Мәйтәм, син бабай кичә үлде дип әйткәннәр сине. Тегендә врач басып тора, без дип, всё, аны уже ниткәнлек инде ди. 20 көннән ни ди, мин ди тарафка килеп җитәсе бар бит инде ди. Хәзер әзрәк кенә дарулар эчәм дә ди. Әлхәмдүлилләh, килде, йөреп чыкты. Менә шуңа күрә нәрсә? Кайбер кешегә, мәсәлән, врачлар сүгәләр, менә ди, ул 80 яшенә җиткән бит инде, ни ураза тота ул ди, скоро үлә. Мәйтәм, лучше үлә, ләкин ул гыйбадәтен кыла. Һәм ул бәлки шулай хәерледер. Бара артыгын яшәмий ул. Шулай бит, аңа кирәкми ул. Ул әйтә врачка, өйрәтмә улым ди. Мин лучше уразам тотып үләм дишем, кеше ураза тотканда мин ди ашап утырам ди. Ул чөнки аның ул калбенә сеңгән, ишендәге иманы нишәтә? Гамәлен кыл. Может, без яшьләр, без дигән сүз инде яшьрәкләр әйтергән может. Ой, мин бит чирлим, я же болею, миңа можно не поститься. Мин бит сәфәрдә. Шулай бит инде төрле тизрәк. Ә монда кешенең йөрәгенә сеңгән, иманы нык икән, нишли? Ул аңа кирәк ул гамәл. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез нәрсә диде? Синең мәрхәмәтлелегең тышка чыга ди. Балаңны кочаклап үбүең нәрсәне показатель чего? Синең аңа мәрхәмәтле булуың ди. Һәм теге гарәп әйтте бит, 10 балам бар, берсендә үпкәнем юк. Бу показатель чего? Йөрәгендә юк моның. Пәйгамбәребез әйтмәде бит, бу бит дөрес гадәт түгел, беләсезме, үбергә кирәк. Юк, пәйгамбәребез. Йөрәгендә мәрхәмәтлелек юк диде. Юк сездә мәрхәмәтлелек диде. Һәм менә бу күрсәтә нәрсәне? Бу бит, карагыз, нигә гаҗәпләнде ул? Димәк, ул бу гадәт анда гына түгел, аның туганнарында юк. Аның кабиләсендә бәлки, племесендә андый гадәт юктыр. Теге бәдәви килгән бит. Димәк, аның ул яшәгән җирдә беркемдә баласын үпми. Это так принято. У них так правильно. Беркемдә үпми баланы. Ничек инде бала үбәсең инде син? Значит, алар шулай яшәгәннәр. Димәк, аларны дөрес дип белгәннәр. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Юк, кабиләгә карап хөкем үзгәрми. Әгәр дә сезнең милләттә, сезнең может быть бүген дә дөньяда бардыр шундый илләр, шундый җирләр, анда баланы кочаклап үбү дөрес түгелдер. Бәлки не принятыдыр. У нас не принято балаларны
целовать и обнимать. Пәйгамбәрбез әйтә, демәк сездә дөрес түгел. Аллаһ сезнең алган ди, йөрәкләрегездән мәрхәмәтне ди. Мин нишләтим инде ди. Һәм менә шул әйберләрне сөйлисең дә, кай вакыт менә мин инде күбрәк ирләр белән аралашам, сез инде хатын-кызлар белән. Менә кай вакыт бу әйберне ишетәбез. Мәсәлән, кардәшләр әйтәләр, я ни разу не помню, хәзрәт, чтобы меня папа целовал когда-нибудь. Ул бездә дә бар ул. Менә бу катылык, ул бездә дә бар. Мәсәлән, әти-әни баласын үпми. Бала әти-әнин үпми. Мәсәлән, бар шундый гаиләләр, ул инде ират, әзмәүрдәй. Мәсәлән, 75 яшьлек инде бөкрәгән бабай керә, теге сабый бала кебек кочаклап әтисен үбә башлый, маңгайларыннан үбә башлый. Мәсәлән, кайбер милләтләрдә кулдан үбү, ул булган ул. Шулай бит әти-әнине. Бездә ансы бар. Пиши юк инде аның. Ул юк, бигәс процент ул кызганыч, ул дөрес түгел. Менә шуңа күрә Пәйгамбәрбез безгә күрсәтте, йөрәгеңдә мәрхәмәтлелек ул чыгарга тиеш. Менә мәсәлән үбү. Димәк, үбү юк икән, у тебя проблема. Кайда? Иреннәрең ярылмаган синең. Проблема синең монда, ярык. Шулаймы? Изян монда. Йөрәгеңне төзәтсәң, мәрхәмәтлелек булса, син үбер идең аны. Син аны кочаклар идең. Ярар, без шуның белән туктыйк. Икенче дәресне башлыйбыз. Пәйгамбәрбез ничек балаларын кочаклаган, үпкән. Шуннан башлыйбыз иншалла. Субханакаллаһумма бихамдик. Шаһаду ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.